күндә мин Нәфкать Нигъмәтуллин иҗат төркемендә шулай ук 10 ел эчендә Зөфәр Халитдинов, Кызлы йорт проекты, Амаретта минем проектлар бик күп булды. Үзем күч куеп эшләнгән. Спонсор һәм продюсер кебек кешеләр минем юк. Мин үзем өчен җаваплы. Һәм берәү дә юкмы? Юк. Менә бу жанымны бит Илфак Шиһап сүзе һәм Аның сүзе һәм көе генә иде ул. Минем бу җыр 6 ел элек эшләнгән җыр иде. Инде мин аннан соң 3 клибым дөнья күрде. 2-3 клибым, аудиодискым дөньяга чыкты. Шулай Кызлы йорт проекты Нәфкать Нигъмәтуллина белән без концертына 220гә якын концертлар белән бөтен Башкортстан, Татарстан һәм Себер якларында булабыз. Бу минем кичкенәдән шундый зур хыял иде. Шушындай шәрык стилендә җырлап, биеп, клип эшләү. Бу жаным клипы беренче тапкыр төшерелде Булгарда синең. Әйе. Аңа кадәр ул тирәдә Юк, аңа кадәр мин турист буларак кызыксынуым белән менә шулай барганым булды. Ул минем хәтта төшемә керде, мин анда клип төшергәнмен, менә шулай итеп биеп, җырлап, атлар белән, дөяләр белән дип һәм менә шул хыялны мин чынга ашырасым килеп кенә эшләнгән клип иде. кем төшергән инде аны? Авторлар кем? Бик күптән түгел генә төшерә башлады. Видеограф, кыз. Әйе, именно клипларны ул башка сферада төшерә, күптән эшләргә Исем, булды. фамилиясе бармы соң? Елизавета исеме. Мин бер кешене дә мыскыл итәсем килмәде. Алар ягыннан шулай дип әйтәләр бит. Үз ягыннан бар, тик яхшы ниятләр белән генә төшерелгән клип бу. Шуңа күрә минем күңелем чиста. Әлбәттә, беребездә без гынахсыз түгелдер. Минем җавап бирер Аллаһ Тәгаләм бар. Бер кешегә дә без судья була алмыйбыз. Һәм ул кешеләргә дә мин аларның мнениеларын ишеттем. Рәхмәт. Ләкин аны инде кабаттан тагын да зуррак дәрәҗәгә чыгарып, обсуждать итүдән мәгънә күрмим. Мин гафу үтенәм, менә шулай ямсыз килеп чыккан өчен. Мин уйлавымча, безнең глобальрәк булган сораулар күпкә зуррак минем клипка караганда һәм шул кадәр игътибар итүләр өчен димәхилләрне зур рәхмәт әйтәсем килә инде. Менә бигрәк тә аеруча чыкты Лутфуллин. Ул киңәш кенә әйтә ала дип саныйм мин дә. Инде ниндидер үзенең аерым әйтәсе килгән сүзләре булса, ул минем биткә язган булыр иде, анда язу булмады. Сәдакалар бирәм, әлемнә күптән түгел Корбан бәйрәмнәрендә дә без корбан чалып, әни без исеменә кабул булсын дип, менә шундый яхшы ниятләр белән корбаннарны эшләдек. Аларны бик кызыксындырган сорау миңа кем рөхсәт бирде һәм мин ничек ул территорияга ләктем дигән сорау булды. Чөнки бер әңгәмәдә әйтелгән иде, Министерство культурадан безгә рөхсәт бар дип әйтте. Шуңа күрә без бер сүз дә әйтә алмадык дигән кайбер муллалар дип әйтим индеме, кайбер дин әһелләре. Андый әйбер булмады. Aslında әйтеп үтәсем килә. Мин рөхсәт алмадым, бәлки аларга кирәк булгандыр, ләкин шулай ук катгый итеп рөхсәт бирмәүче кеше дә булмады. Мине күрделәр территорияда булганны, минем нәрсә эшләгәнне күрделәр. Килеп, Резда сеңлем, сез дөрес эшләмисез дигән дип әйтүче кеше булмады. Менә Спас районы башлыгы Нугаев шалтыратмадымы сиңа? Спас районы башлыгы. Юк. Чөнки фикер белдергән диләр бик каты. Бик җитди, бик шундый фикер әйткән ул интернетта. Әйдә иркәм алып барам шишмәләргә суларга. Әйдә иркәм алып барам шишмәләргә суларга. Шишмәләрдән су алырга, су чәчрәтеп уйнарга. Ай җаным су юлы, бик сагындым бу юлы. Ай җаным су юлы, бик сагындым бу юлы.